Әнкарада 14 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 26 октябрь якшәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия телерадио компаниясының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлык кыска дулкынның 15360 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот Is радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Якшәмбе көнне ПКК террор оешмасы барлык кораллы көчләрен Төркиядән Төньяк Иракка күчерүен белдерде. Шулай итеп, Төркиянең террорсыз Төркия инициативасында мөһим бурылыш күзәтелде. ПКК Иракның төньягында урнашкан Сөләймания төбәгендәге Кандилдә ясаган белдерүендә Төркия шикләре эчендәге барлык кораллы элементларын чыгару карарын тормышка ашыруын җиткерде. Белдерүдә террор оешмасының кораллы көчен һәм эшчәнлеген туктату карарының май аенда төрмәдәге лидеры Абдуллах Öcalan күрсәтмәсе нигезендә кабул ителүе әйтелде. Белдерү ясалган урында Төркиядән килүе белдерелгән 23 ПККлы террорчы да булган. Төркия, Америка Кушма Штатлары һәм Авропа Берлеге тарафыннан террор оешмасы дип танылган ПКК 1980 еллардан бирле Төркиядә дистәләгән мең кешенең үлеменә сәбәп булган террор кампаниясе алып бара. Русияның төнге сәгатьләрдә Украинаның баш каласы Киевка оештырган һава һөҗүмендә 14 кеше, шул исәптән 4 бала яраланган. Киев хәрби идарәсенең Телеграмда ясаган белдерүендә булай диелә: барлык яраланучыларга да медицина ярдәме күрсәтелә, кайберләре хастаханәгә озатылды. Киев шәһәр хакимияте башлыгы Виталий Кличко белдергәнчә, һөҗүм нәтиҗәсендә 2 күп катлы торак йорт зыян күргән, ләкин ул биналарга турыдан-туры һөҗүм ясалганмы, югыйсә корал калдыклары йорт комплексына эләккәнме, бу хакта мәгълүмат бирмәгән. 2014 елда Крымны һәм Донбасс өлкәсенең бер өлешен аннексияләгән Русия 2022 елның февралендә исә Украинага басып алу хәрәкәте башлатты. Хәзердә дәвам иткән сугышта ике яктан да 100 меңләгән гаскәри һәлак булды. Украинада тыныч халыктан меңләгән кеше һөҗүмнәрдә гомерен югалтты. Русия дәүләт башлыгы Владимир Путинның инвестициялар һәм икътисади хезмәттәшлек буенча махсус вәкиле Кирилл Дмитриев белән АКШ рәсмиләре арасындагы очрашулар якшәмбе көнне Америка Кушма Штатларында дәвам итәчәк. Мәсьәләгә якын чыганак Русия илбашының чит илләр белән инвестиция һәм икътисади хезмәттәшлек буенча махсус вәкиле Кирилл Дмитриев белән АКШ илбашы Дональд Трамп идарәсе вәкилләре арасында 24 һәм 25 октябрь көннәрендә сөйләшүләр үтте. Бу очрашулар 26 октябрьдә дә дәвам итәчәк дип белдерде. Дмитриев исә күптән планлаштырылган очрашуларда катнашу өчен АКШта булуын әйтте. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. АКШ илбашы Дональд Трамп шимбә көнне ясаган белдерүендә Камбоджа белән Таиланд арасында тиз арада тынычлык килешүе имзаланачагын һәм моның өчен Малайзиягә юл тотуын әйтте. Ул Truth Social платформасында Камбоджа белән Таиланд арасында үзем горурланып арадашчы булган тынычлык килешүенә кул кую өчен Малайзиягә китәм дип язды. Трамп Таиландның элеккеге патша бикәсе һәм патшаның әнисе Сирикитның вафат булуы сәбәпле кызганыч, Таиланд патша бикәсе күптән түгел вафат булды. Мин Таиланд халкының кайгысын уртаклашам дип әйтте. Ул шулай ук Таиланд премьер-министры белән очрашырга планлаштыруын да белдерде. АКШ илбашы ASEAN илләре лидерлары белән кичке аш мәҗлесендә катнашачак һәм аның июль аенда булган канлы чик бәрелешләреннән соң Малайзия премьер-министры Әнвәр Ибраһим арадашчылыгында утны туктату белән тәэмин ителгән Камбоджа белән Таиланд арасында имзаланачак тынычлык килешүенең шаһиты булуы көтелә. Трамп имза салу тантанасының барлык яклар өчен уңайлы вакытта үткәреләчәген белдерде. Көньяк-Көнчыгыш Азия дәүләтләре берләшмәсе саммиты якшәмбе көнне Малайзиядә башланды һәм лидерлар Көнчыгыш Тимурны 11-нче әгъза итеп кабул итеп, берлекнең 26 елдан соң беренче киңәюен тормышка ашырдылар.
47-нче саммит сишәмбе көненә кадәр дәвам итәчәк. Малайзия 1967 елдан бирле үз тарихында инде 5-нче тапкыр берлек рәислеген үз өстенә ала. Куала-Лумпур конгресс үзәгендә үткән ачылыш тантанасында лидерлар Көнчыгыш Тимурның рәсми рәвештә кабул ителү өчен имза тантанасында катнаштылар. Көнчыгыш Тимур 2011 елда әгъзалык өчен мөрәҗәгать иткән һәм 2022 елда күзәтүче статусы алган иде. 1967 елның 8 августында Бангкокта төзелгән Көньяк-Көнчыгыш Азия дәүләтләре берләшмәсенә Бруни, Камбоджа, Индонезия, Лаос, Малайзия, Мьянма, Филиппин, Сингапур, Таиланд һәм Вьетнам керә. Малайзия илбашы Әнвәр Ибраһим ASEAN әгъза дәүләтләре лидерларыннан тыш АКШ, Көньяк Африка, Бразилия, Кытай, Япония, Көньяк Корея һәм башка мөһим партнерлар лидерларын югары дәрәҗәле вәкилләрне инклюзивлык һәм тотрыклылык темасына багышланган саммитта кабул итә. 2002 елда Индонезиядан бәйсезлеген алган Көнчыгыш Тимурда 1,3 миллион кеше яши. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Егерме ел элек футболны санамыйча Төркиядә барлыгы 278 мең лицензиялы спортчы бар иде. Яшьләр һәм спорт министрлыгына күрә бу сан бүгенге көндә 7,1 миллион артты һәм буларның 4,5 миллион артыгы актив буларак ярышларда катнаша. Спорт клубы саны да артты. 2002 елда якынча 6 мең иде, алар хәзер 25 мең. Бер вакыт футбол белән кызыксынучы һәм көрәш традициясе белән танылган Төркия бүген спорт хикәясен кабат язды һәм дөньяның иң тиз үсүче спорт илләреннән берсенә әйләнде. Бу тиз үсешнең артында нәрсә тора соң? Бүгенге программа 9 сентябрь көне ТРТ бортта басылып чыккан Төркиянең спорттагы алтын чорында төрек спортчылары үсеш ала исемле мәкаләгә нигезләнеп әзерләнде. Волейбол заллары туп-тулы, олимпиада пьедесталлары таныш, паралимпик спортчыларны алкышлыйлар һәм спортчыларны дөньяның һәр почмагында таныйлар. Төрек спортчылары ил күләмендә һәм чит илләрдә тарихи уңышларга ирешә. Бу уңышның тамырлары спортчы булырга хыялланган миллионлаган балага, меңләгән спорт клубының үсүенә һәм корылмаларга кертелгән зур инвестицияларга барып тоташа. Стадионнар, бассейннар, спорт заллары һәм күнегү үзәкләре илнең һәр почмагында булдырылды һәм спортны тормыш рәвешенең бер өлешенә әйләндерә. Спорт күңел ачу чарасы булудан туктап, милли горурлыкка әйләнде. Кертелгән инвестициялар медальләр белән түләнде. 2002 елда төрек спортчылары халыкара ярышларда 1481 медаль яулады. 2024дә исә бу сан рекорд куеп 9747 булды. 2025 елның уртасында исә Төркия традицион спортлар, паралимпик һәм академик ярышлардан 3500 медаль җыйды. Быел Истанбулда оештырылган Европа яшьләр арасында паралимпик уеннарда Төркия 77 медаль белән беренче булды. Кытайдагы дөнья уеннарында төрек спортчылары 1 алтын һәм 4 көмеш медаль алды. Германиядә оештырылган бөтен дөнья университет уеннарында исә Төркия тэквондо, киртәле чабу, диск ыргыту һәм җәядән атудагы җиңүләре белән 18 медаль яулап 8-нче урынны алды. Гимнаст Адем Асиль Германиядә узган Европа гимнастика чемпионаты 2025дә кабат Европа чемпионы булды. Такым спортларында да зур уңышлар яуланды. Хатын-кызлар волейбол такымы Таиландта оештырылган Халыкара волейбол федерациясе бөтен дөнья чемпионаты 2025дә көмеш медаль алды. Иратлар баскетбол командасы исә Литвадагы Евробаскет 2025 финалына чыгып көмеш медаль яулады. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган Төркиянең үз социаль медиасында аларны горурланып мактады.
Токио 2020-де Түркия үз тарихында ең зор Олимпиада уңышына ерішіп, 13 медаль яулады. Алтын медаліні жейден отушы Мете Газоз, боксшы Бусенас Сүрменели олды. Бұлар илінің жейден отуда һәм бокста бірінші Олимпиада алтындар һәм медальлары болды. Бұл уңыш Париж Олимпиадалары 2024-де де девам етті һәм Түркия 8 медаль яулады. Паралимпик спортчылар да тарихқа кірді. Токио һәм Парижда Түркия барлығы 28 медаль білен яңа паралимпик рекорд қойды. Паралимпик үстел теннисшісі Абдуллах Өзтүрк Токиода иратлар арасында 2-ші алтын медалін алып танылды. Севда алтын олук ise Парижда 3-ші тапқыр голболда алтын медаль яулап Түркияның инклюзив спорт өлкесінде абруйын нығытты. Yusuf Dikeç needs no introduction. Койшак уңыш медальләрдән тормый. Мәсәлән, спортчы Юсуф Дикеч 52 яшьлек атучы Париж Олимпиадалары 2024-тә партнеры белән бергә көмеш медаль алып интернетта танылды. Буталчык җайланмалар урынына колакларын ябып һәм күзлек киеп тыныч кына ату башкарды ул һәм тиз арада танылды. Дикечнең видеоязмалары TikTok, Instagram һәм X-та күренә башлады. Җан атарлары аңа Джон Вик һәм иң текә олимпиадачы дип атады. Аның даны спортны да узып китте һәм төрек спортчыларының медальләр белән беррәттән хыял көченең ныклыгын күрсәтте. Ләкин Түркиянең спорттагы алтын чоры бер төндә генә булмады. Бу чор алдагы буыннарның мирасына барып тоташа. Көрәшче Яшар Доу 20-нче гасыр уртасында Олимпиада, дөнья һәм Авропа чемпионатларында алтын медальләр казанды. 80-нче һәм 90-нчы елларда исә штангычы Наим Сөләйман оглы күп кенә рекорд куеп барлык вакытларның иң танылган чемпионнарыннан берсенә әйләнде. 1992 елда дзюдочы Хулия Шәнюртның бронза медале Төркиядә хатын-кыз спортчы тарафыннан яуланган беренче Олимпиада медален тарихка кертте. 21-нче гасырда исә тэквондочы Сервет Тазегүл Олимпиада алтынын алды һәм күп тапкыр дөнья чемпионы булды. Һәм Төркиянең беренче спорт тармагы булган футболның да легендар мизгелләре булды. Milli җыелма команданың FIFA Дөнья Кубогы 2002-дә 3-нче урынны алуы бар дөньяны шаккатырды. Авропа чемпионаты 2008-дә исә Төркия ярым финалга чыкты. Бу җиңүләр миллионлаган яшьләргә илһам бирде һәм футболның милли горурлык белән спорт мәдәниятен шәкилләндерүдәге ролен ныгытты. Яшь үсеше бу уңышның этәргече. 2017 елдан бирле Төркиянең спорт сәләтен билгеләү программасы 9 миллионнан артык укучыга иреште һәм якынча ярты миллионында атлетик потенциал күрде. 2024-2025 елларда исә 1 миллионнан артык балага бәя бирелде. Бу спортчыларның күбесе инде атлет белемен бирү үзәкләренә йөри. Бу үзәкләр соңгы 20 елда 28-дән 61-гә җитте һәм хәзерге вакытта анда 4100 артык яшь спортчы бар. Төркиянең 25 шәһәрендә эшләп килүче Олимпиадага хәзерлек үзәкләре дә 1300 тирәсе спортчыны Олимпиадага әзерли. 2002 елда 250 меңнән артык булган спортчы саны бүген 7 миллионнан артык. Алар меңләгән медаль алды. Чемпионнар үсә һәм илнең горурлыгына әйләнә. Төркия спортында алтын чор башланды. Моны бар дөнья күзәтә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бүгенге программа 9 сентябрь көне ТРТ World'та басылып чыккан Төркиянең спорттагы алтын чорында төрек спортчылары үсеш ала исемле мәкаләгә нигезләнеп әзерләнде. Төркиянең тышкы сәясәте. Мөхтәрәм тыңлаучылары, Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дуа Чипәкнең Сүриядә парламент сайлаулары исемле аңлатмасын тәкъдим итәрбез. Бишенче октябрьдә узган турыдан-туры булмаган парламент сайлауларында 3 вилаятта һәм Халепнең Айн Эль-Араб районында тавышка кую кичеккәнгә парламентка 119 әгъза керде.
Урыннар өчен барлыгы 1578 намзәт көч сынашты. Парламентның 3/1 өлеше аннары илбашы Әхмәт Шара тарафыннан илбашы идарәсе карарнамәсе белән билгеләнәчәк. Халык парламенты сайлауының югары комитеты сүчесе Навар Нижмәх Димәшктә оештырган матбугат очрашуында Сүриянең 60 сайлау төбәгеннән 49-ында тавыш бирелүен һәм 140 урынның 119-ында кандидатларның сайлануын ачыклады. Сүзче ПКК СДГ контролендәге Ракка һәм Хассеки белән Шейх Хикмәт Әл-Хаҗирига бәйле җирле друз көчләре контролендә булган Сүвейдада сайлауның узмавын җиткерде. Бу вилаятләрдә сайлаулар сәяси һәм иминлек шартлары җайга салынганчы кичектерелде. Бу да 21 урынның вакытлыча буш калуына китерде. Хатын-кызлар 6 урын казанды. Аларның пае Сүрияле хатын-кызлар күптәннән үз өстенә алган иҗтимагый һәм сәяси рольгә туры килми. Халык парламенты сайлауының югары комитеты күрсәткечләренә күрә сайлап алынган 119 әгъза этник дини яктан түбәндәгечә бүленде. 103 сөнни гарәп, 4 төрекмән, 4 көрд, 4 галәви, 2 исмәгыйли, 2 христиан. Төрекмән һәм көрд, шулай ук христиан җәмгыятьләренең демографик өстенлеген күз уңында тотсак, нәтиҗәләрне зәгыйфь буларак бәйләп була. Халык парламенты сайлауының югары комитеты казанучылар исемлеген илбашы Әхмәт Шарага тәкъдим итте. Киләсе көннәрдә дәүләт башлыгы нәтиҗәләрне раслаучы һәм халык парламентының 3/1 өлешен вәкиллек итәчәк калган 70 әгъзаны билгеләүче карарнамәне ачыклаячак. Башкаларның төп сайлау участокларыннан берсе булган Димәшктәге Милли китапханәгә барган лидер Шара Сүриянең берничә ай эчендә әлегә төгәлләнмәгән булса да үзгәреш чорына яраклы һәм кабул итеп булырдай сайлау барышын башлата алуын әйтте. Дәүләт башлыгы халык парламентының критик кануннарны карап, гамәлгә кертә алачак, дәүләт бюджетын раслый алачак һәм хөкүмәтнең сәләтен тикшерә алачак иң яхшы һәм иң үзенчәлекле сүриялеләрдән торуы зарурлыгын да белдерде. 4 октябрьдә ПКК-ЕПГ лидерлыгындагы Сүрия демократик көчләренең сәяси төркеме булган Сүрия демократик шурасы сайлауларның сүриялеләрнең ирадәсен күрсәтмәвен җиткерүче белдерү ясады. Белдерүдә әлеге барыш Сүриянең озын тарихына килешмәүче сәяси уен дип аталды һәм милли килешү урынына иҗтимагый бүленүләрне тирәнәйтүе ассызыкланды. Сүвейдадагы друз җәмгыятенең рухи лидеры Хаҗири белдерү ясамаса да Сүвейданың үзәк хөкүмәткә карата тотышында үзгәреш булмау күренә. Күптән түгел вилаят идарәсендә җаваплылыкларны үз өстенә алуы әйтелгән бер чыганак матбугатка биргән интервьюда булай диде: "Хәзерге җитәкчелекне Сүрияне һаман да берләштерә алмаучы террорчы хөкүмәт буларак күрәбез. Шуның өчен сайлау дип аталучы иллюзия хакында аңлатма ясый алмыйбыз", диде. Парламентта урын алган хатын-кызлар исә түбәндәгеләр: Хомстан Нур Ал-Джандали, Хамадан Монемех Арабо, Африннан Ранкин Мөхәммәд Абдо, Дрейкиш һәм Шейх Бадрны вәкиллек итүче Лина Фахем Айзуки, Сафитадан Май Наджех Халдуф һәм Ласкиядән Рула Абдаллах Әл-Даех. Сайлауда катнашучылар арасында хатын-кыз хокукларын яклаучы һәм иҗтимагый оешма фигурасы Малак Нашвани да бар иде. Нашвани Димәшктә намзәт буларак ярышты, ләкин уңышка ирешә алмады. Ул кандидат булу карары аркасында дус ишләре һәм туганнарыннан басым күрүен, чөнки күп кешенең бу катнашуны хәзерге авторитетларны легалләштерү рәвеше итеп аңлавын әйтте. Кызганыч тәвәккәллегемә карамастан, сайлау органнары әгъзалары арасында пәйда булган иттифаклар Димәшктә хатын-кызларның сайлауда җиңүен мөмкин булмаган хәлгә китерде. Нашвани бу шәһәрләрнең символик әһәмиятен күз уңында тотканда Димәшк һәм Хәлебтә бер хатын-кызның да уңышка ирешмәвен хурлык дип атады. Халык парламенты сайлауының югары комитеты башлыгы Мөхәммәд Таха Әл-Әхмәд 6 октябрьдә Әл-Джазирага биргән интервьюда хатын-кызларның шикле катнашуын, хатын-кызларның сәясәт тормышына аяк басуына киртә куярга дәвам итүче социаль традицияләргә бәйләде. Әхмәд халык парламенты сайлауының югары комитетының киләсе сайлауда хатын-кызлар һәм ашчылыклар санының арттырылуын күздә тотучы тәкъдимне ил башына тапшырырга планлаштыруын да җиткерде. Әсәттән соң Сүриядә узган беренче сайлау нәтиҗәләре киң кырлы бәхәс тудырды. Хатын-кызларның шикле санда катнашы һәм төрекмәннәр белән христианнарны да кертеп, дини һәм этник ашчылыкларның
маргиналлаштырылуы күренә. Хәзерге хөкүмәткә якын булган исемнәр исә бу барышны хәзерге үзгәреш шартларында иң яхшы нәтиҗә буларак бәяли. Хуплаучылар әйтүенчә, ил башы озакламый кабинетны билгеләп тигезсезлекләрне бетерергә булышачак. Әхмәт Шара хатын-кызларның өлешен арттырса да, соңгы катнашу аларның Сүриянең сәяси һәм икътисади тормышына керткән өлешләрен чагылдырмаячак. Хөрмәтле тыңлаучылар, сез халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дуачибекнең аңлатмасын тыңладыгыз. Киләсе атнада күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц ешлыгыннан Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinla тыңла кушымтасыннан Вот из радио каналыннан тапшырыла. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.